Всем привет! Вы на канале YouTube Татарочки. Меня зовут Алсу Хафиз, за камерой Айнур Ахметов. Это очередной выпуск «Угадай песню на тюркском языке». Если вы помните, у нас летом был уже такой ролик, мы угадывали всякие разные интересные песни. Сегодня мы продолжили этот формат, но специально для того, чтобы снять «Угадай песню» на тюркском языке, мы приехали в город Набережные Челны, это Республика Татарстан. Сегодня здесь, в Татарском драматическом театре, проходит выставка нашего патрона Айзата Минхажи. Она называется «Кот». Мы обязательно покажем кадры с этой выставки, и картины Айзата тоже обязательно покажем. Вернемся к тюркским песням. Сегодня у нас соревнуется несколько команд. Мы их сначала проверили в полуфинале, потом самые лучшие из них вышли в финал, и все они вместе угадывали песни на разных тюркских языках. Поехали! Сейчас у нас будет полуфинал, и мы будем угадывать эстрадные песни на разных тюркских языках. YouTube Татарочки. Қараңыз қыздар, мен сізге қазір 10 жер қабзам. Алар түрлі тілдерде, ләкин бүтінісі де түрки тілі. Сізге енді қайсы тілді, бұл жер қайсы тілді яңғыраған білерге керек болашақ. Так, нендей халықлар болашақ деймін? Қараңыз, есте қалдырғыз қалса. Татарлар, қазақтар, өзбеклер, түркилер, әзербайжанлар, рахмет, қырғызлар, башқұртлар, шувашлар, якутлар һәм тағын бір сірлі халық. Все, әзір ме қызлар? Кеттік, бірінші жер. Аңсадым ғашығым. Әйе, бик дұрыс, бұл қазақ та түгел, бұл Димаш. Құдай берген, Құдай берген. Қараматың бұрылып. Қазақ, бик дұрыс. Қазақ қына да түгел, білесіз ме? Димаш, Құдай берген. Қаниш. Қырқоздары илам, қырқоздары ерлам. Башқұрт әйе. Не, шұғырға ярам? Бик әйбәт. Фидан Гафаров, әйе. Түрки халық. Өзбеклер, әйе. Бик дұрыс, бұл Муниса Ризаева. Әгер де бір жер ұшаса, сіз мен айтыңыз, мен сізге жіберәшекпін. Өзбек Муниса Ризаева. Сен сүйген сиреннар, сен көрген сиреннар.
татар булды. Көңлемә ил япыр Бәлки кешесен дә танырсыз. нәрсә. Ильясов әйе. Eğirdin baharda görüşerik biz. Аларның гомумән телләре Aylar iller geçti. Sen Ничек таныдыңыз? Ничек аердыңыз? Түрік тілін білемін, шоңа көре біраз айырылып тұра. Шоңа көре. Sen benim ayday sulu çırğanımsın. Dilmeyi dokunmağın nırlarımsın. Кыргызның бөтенләй аңлашыла килешәм. Sulu çırğanımsın. Dilmeyi dokunmağın nırlarımsın. Sar geri cundan savasa dosturam. Hurlağa jigulce savani. Sar geri cundan savasa hurlağa jigulce savani. Кара, чувашчыларның теле Идел Болгарстандагы телгә бик ошаган, бик якын диләрсезме ул? Әйе. Алар Болгар теле группларына керәләр. Шугарлар дип аталганнар бит алар. Әйе, теге бердән-бер Болгар теленә иң якын тел ул. Kimileri kaldı, kimileri geçti. Boşa didindi, yanlışı doğrusu bak. Konuşuyor hala. Şu yalan dünya. Nekeniz Türk tili Нәкәнишу. Görmüyorsun aklım kaçıyor bir bak. 9-нчы җыр, аннары соң бер сәер җыр бар. Сәер җырга 2 балл булачак. Günah taptal bilimin. Kahandağanı teybep binin. Алтай теле юк. Но син бер хәбәр, сәкәндә барга. Әйе. Якут теле или безгә ничек язалар комментарийларда сахалылар. 9 җырны таныдыгыз, 9 балл бар ушызның. Соңгы җыр калды. Аңа 2 балл биреләчәк. İki culduz oynayla kekte, Cunala süymeklikte. Biri bulurma men biri sen. Şerde süymeklik sen bari sen. Дөрес, әйе. Кызлар 11 балл сезнеке. Кара, сразу Карачай дидең, син Балкарлар да демәдең, алар бит бик якын бер-берсенә. Sen bari sen. Oyunu çeksiz Әбишек килдең син аны. Просто мин белән Карачай телен, татар телен һәм түрк телен ошаганлыгын шундый. Мәйтәм бар Балкарлар, Әйе, бар Балкарлар. Карачайлар. Әйе. Мәйтәм шуларның берседер инде булды дигән. Син Карачайларны сайларга. Әйе, шундый белән. Бик әйбәт. Сезнең 11 балл бар. Димәк, сез җиңдегез һәм финалга үттегез. Әле сезнең белән финалда очрашабыз. Тагын булачак. Тагын булачак. Рәхмәт. Рәхмәт. Сезнең 11 балл җыйдыгыз сез. Нинди җыр, нинди телне иң кыен булды танырга? Якут минемчә. Миңа барсы да бик җайлы иде, башкалар итеп. Иң җиңеле татар белән башкорт булгандыр инде. Татар особенно. Кызлар, сезгә бик зур рәхмәт. Әмма без сезнең белән әле финалда очрашабыз. Тагын киләсе чалга. Бүген бу берничә мизгелдән. YouTube татарочки. Поздравляем победителей, девчонки молодцы. Спасибо, что вы смотрели этот ролик до конца. Обязательно поставьте ему лайк, обязательно подпишитесь на канал и ударьте в колокольчик, если еще этого не сделали. И перешлите этот ролик всем, кто любит классную тюркскую музыку. Пока! Иртәнге туган шәһәремә тынгысыз якты төннәремә сиңа.